şaqqa, şükkä gitsək yürək yana, ko'ngillar tuğan yaqqa. Yürək yemili apas yaq, biz birgə bulğan şaqqa, şükkä gitsək yürək yana, ko'ngillar tuğan yaqqa. Кетем сине, бик күптәннән кетем, йөрәгемә ушак ягып кетем, бирләрнең туышканын күреп, елмайган көннән алып кетем, күгәрченнең үбешкәнен күреп, уялган көннән алып кетем, сагынып кетем, җирдән, судан, һавалардан сине кетем, авыллардан, калалардан кетем, кетем тизрәк таңнар атканын, кетем тизрәк кояш батканын, синең килүеңне кетем, көлүеңне кетем. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле райондашлар, бүгенге музыкаль тапшыруыбызны әнә шундый шигырь юлларыннан башлыйм әле. Сезгә булган теләкләрем изге, сезгә булган хисләрем якты. Шушы матур туган җиребездә бәхетле итеп яшик. Сезнең тормыш юлы бай тарихлы, күпләр өчен үрнәк булырлык. Рәхмәт дибез сезгә чын йөрәктән. Сезнең гомер безнең горурлык. Экраннар каршына июль айында үзләренең гомер бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләүче хөрмәтле өлкәннәребезне дәшеп калабыз. Аларга иң изге теләкләребез. Хөрмәтле өлкәннәребез, Ябалактан Гөлфәридә Мугизова, Иске Имралыдан Вазыйх Халилуллин, Каратуннан Зәүгәрия Садыкова, Кече Болгайырдан Налия Шәйхетдинова, Үтәмештән Зәйнәп Кәлимуллина, Карабырнаштан Дания Әхмәт Сафина, Карабайдан Мәрьям Салаватова, Иске Имралыдан Фәрид Сибгатуллин, Апастан Мәрьям Төхватуллина, Кече Күздән Манирә Адельшина, Тавар ширкәненнән Елена Афанасьева, Әнәлдән Гүзәлия Әхмәтшина, Тәүгелдән Әлфия Бұрханова, Тутайдан Минзифа Габайдуллина, Юмралыдан Сария Гайнетдинова, Гомәр Гайнетдинов, Урта Балтайдан Камил Гарифуллин, Кече Күздән Дания Мавлюдова, Апастан Гомәр Мөхәммәтҗанов, Ширубраштан Вилдан Сафиуллин, Барыштан Габделхай Хайруллин, Каратуннан Рәмзия Шәмсиева, Кызылтаудан Рәмзия Кадырова, Тәүгелдән Әмир Насыбуллин, Шугайдан Гайфетдин Садриев, Апастан Нәҗип Сәмигуллин, Карамасырдан Рәшид Сибгатов, Багыштан Рифат Фәхретдинов, Килдураздан Галия Шарипова. Хөрмәтле өлкәннәребез, сезне чын күңелдән туган көннәрегез белән котлыйбыз. Сез һәрберегез авыр, катлаулы тормыш юл үткән. Бүгенге көндә сез күргән гыйбрәтле язмышлар, сабырлыгыз, максатчанлыгыз яшь буынга юл күрсәтүче маяк булып тора. Ходай сезне саулыктан айырмасын, шир-сырхаулар урап үтсен. Гомерегез озын, күңелегез һәр вакыт күтәренке булсын. Үзегезнең барлыгыгыз, киңәшләрегез белән безне сөендереп яшәгез. Сезне тәбрик итәбез без. Рәхмәтләрнең әйтеп олысын һәм телибез изге теләкләрне кушып бергә йөрәк җылысын. Җирдә чишмә, күктә кошлар сезгә атап җыр җырласын. Дус ишләр һәм туганнар сезне шулай гел зурласын. Иң изге теләкләр, хөрмәт белән Апас муниципаль район башлыгы, район советы, башкарма комитеты һәм районның ветераннар советы диелгән әлеге тәбрикләүдә.
син икшырак искә төшсәнә, яшәреп киткәндәй булам, яшьлек искә төшсәнә, эзли яшьлегемне артыгыздан йөгердем, кайдасын сез 18-ем, 19-ым йөгермем. Эзли яшьлегемне артыгыздан йөгердем, кайдасын сез 18-ем, 19-ым йөгермем. Кайдасын сез 18-ем, 19-ым йөгермем. Кайдасын сез 18-ем, 19-ым йөгермем. Йезгә хәтле яшә, хәтта йездә соңгы шик түгел. Җырдагыча сиңа кояш, гомере тели күңел. Апас районы Кызылтау авылында яшәүче туганыбыз Зәләлиева Сария Абдулбари кызының истәлекле көне дип башланып китә алдагы котлыгыбыз. Бүген синең зур бәйрәмең, юбилеең. Бүгенге көндә син бәхетле кеше. Янәшәңдә шатлыкларны уртаклашучы, кайгы хәсрәтләрне бүлешүче, ышанычыгыз һәм таяныр кешеләрең, әтияниең, туганнарың, яратучы балаларың, оныгың, якыннарың бар. Киләчәктә дә шулай туганнар янәшәсендә аларның күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Тормыш барган саен без синең зирәклегеңә, уңганлыгыңа, гадилегеңә, тугры, олы йөрәкле, һәр нәрсәгә җаваплы булуңа сыклана гына барабыз. Сиңа бәхетнең иң зурысын, уңышның иң мулын, гомернең иң озынын телибез. Һәр вакытта да шулай эшкерсез, шат күңелле, ихлас, ягымлы булып кал. Тормышыңның һәр көне бүгенге кебек якты, күтәренке кәефле, куанычлы булсын. 50 яшь ул күп тә, аз да. 50 яшь ул олы юл. Төрлесе булгандыр юлда. Юллар җиңел булмый юл. Авыр чакта бирешмәдең, сынмадың, сыгылмадың. Тормышның давылларында аумадың, егылмадың. Күрмә кайгы, белмә хәсрәт. Шатланда син, көлдә син. Мәңге яшь булсын йөрәгең, картаюны белмәсен. Йезгә хәтле яшә, хәтта йездә соңгы шик түгел. Җырдагыча сиңа кояш, гомере тели күңел. Юбилеең белән котлап, Апас Кызылтау авылында, Казанда, Нижнекамский, Мәскәү шәһәрләрендә яшәүче туганнарың. Килде һәр чак әни, үзең булып кал балам. Теләгең үтәдем әни, мин үзем булып калам. Адашмадым томаннарда, түздем сынауларында. Алынсам да егылмадым, ялгышсам да сыгылмадым. Язмыш кырауларында, адашмадым томаннарда, түздем сынауларында. Алынсам да егылмадым, ялгышсам да сыгылмадым. Язмыш кырауларында. Кеше әйткәнне тыңладым, үземнекен эшләдем. Янмадым ялкыннарында, бозды суга төшмәдем. Адашмадым томаннарда, түздем сынауларында. Алынсам да егылмадым, ялгышсам да сыгылмадым. Язмыш кырауларында.
attım tigiz şaba Yıllar artta kolalar Canımdağı dəldir hisler Jırlap alığa baralar Adaşmadım tumanlarda Tüzdüm sınavlarında Alınsam da yığılmadım Yalgırsam da sığılmadım Yazmış kıravlarında Adaşmadım tumanlarda Tüzdüm sınavlarında Alınsam da yığılmadım Yalgırsam da sığılmadım Yazmış kıravlarında Alınsam da yığılmadım Yalgırsam da sığılmadım Yazmış kıravlarında Yazmış kıravlarında Әни deyip дәшу шундый рәхәт. Рәхмәт, әни. Һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың. Һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Кайбыш районы Мирза Бәрлебашы авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Апас районы Аюп Кидергән авылында гомер кичерүче Гибадуллина Әлфия Кәлимулла кызының 26 июльдә гомер бәйрәме 75 яшьлек юбилее. Кадерле һәм хөрмәтле әниебез, сине ихлас күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, жан тынычлыгы, бәрәкәтле тормыш телибез. Картаюны сизмичә, яшәү дәртен сүндермичә, безне сөендереп, озын-озак гомер итәргә язсын сиңа. Гомер буе без балаларың дип яшәдең. Бик зур рәхмәт сиңа, әни. Юбилеең, әни, котлы булсын. Телибез бәхет кенә, сөендерсен һәрбер көнең, шатлыклар килеп кенә. Озын гомер бирсен Ходай, кояш бирсен яктылык, барлык балаларың, оныкларың кидерсеннәр бары яхшылык. Сине яратып, улларың, киленнәрең, кызың, киявең, оныкларың, оныкчыкларың. Әни, сине йөрәк астында йөрткән, тормыш бүләк иткән, яшәргә өйрәткән, бөтен барлыгын сиңа биргән изге җан. Һәр баланың тормышы әнисенең аның өчен бәхет теләвеннән башлана. Әниләрнең зирәк киңәше безне гомер буе озата бара, мәхәббәте көч бирә. Әлеге язманы җир йөзендәге барлык әниләргә багышлыйм. Жылы bir көй каян Әнкәемә кайтып килсәм Яшәр өчен көчләр алам Әниле йорт үзе җылы Әниле йорт изгедер ул Әнисе килгән йортым Җәннәтләрнең үзедер ул Әниле йорт үзе Безгә бүләк йөрәгебез шашып тибә Сиңа саулык гомер теләп Әниле йорт үзе җылы Әниле йорт изгедер ул Әнисе килгән йортым Җәннәтләрнең үзедер ул Әниле йорт үзе җылы изгедер ул Әнисе килгән йортым
Безге бире берекетин булганына буласына Әни сиңа мең рәхмәтем Әниле йорт үзе жылы Әниле йорт изгедер ул Әнисе килгән йортым Җәннәтләрнең үзедер ул Әниле йорт үзе жылы Әниле йорт изгедер ул Әнисе килгән йортым Җәннәтләрнең үзедер ул Әнисе килгән йортым Җәннәтләрнең үзедер ул Сильная Родина начинается с тебя. Хватит сомневаться. Заключи контракт в Татарстане на рекордных условиях. Зарабатывай до 8 миллионов рублей в год и получи 3000 льгот. Успей до окончания действия повышенных выплат. Игорь Евгеньевич, старший следователь. Мы расследуем уголовное дело, и ваши деньги в опасности. Я могу помочь. Игорь Евгеньевич выключил панику и включил голову. Старший следователь по телефону. Про деньги? Ерунда какая-то. Решил Игорь Евгеньевич и положил трубку. Кем только не представляются мошенники, чтобы вытянуть из вас деньги. Кладите трубку, без разговоров. Эй, ну как? Выбрал родителей? Нет, пока хотят пожить для себя. Не нагулялись еще.
Им же сначала надо на ноги встать и накопить на квартиру. Тогда и поговорим. Хорошо, что дети не ждут идеального момента, чтобы появиться на свет. Лучшее время стать родителями сегодня. Узнайте о мерах поддержки семей с детьми на сайте национальныепроекты.рф. Национальные проекты России. Это руки Стаса Корягина и Маши Цветковой. Они думают, что уже скоро смогут ассистировать лучшим врачам страны. И правильно думают, потому что Стас и Маша – выпускники профессионалитета. Мы научим думать своими руками. Работодатели ждут наших выпускников. Выбери колледж на yaprof.rf. Nazlı sözlerinden akıllımdan yazama көрәмісің. Yarsı yüreğimini, durmuş yıllarımını, бар dünyamı nurga gömesin. Sen benim sulaşım, göz nuruma koyaşım. Güzelim matturım, Gümüşüm altınım, Xudoy bergan yazmış yüreğim. Sen benim sulaşım, göz nuruma koyaşım. güzelim matturım, Gümüşüm altınım, Xudoy bergan yazmış yüreğim. Dünya mattur yemeli, sen bulganга canım, seni gene üzülüp süygenge. Мұңлы жырлы язым, сен бит йөрәк назым, сине генә тиңлем гөлләргә. Сен минем сулашым, күз нурыма кояшым. Güzelim matturım, Көмешем алтыным, Xudoy bergan язмыш бүләгем. Сен минем сулашым, күз нурыма кояшым. güzelim matturım, Көмешем алтыным, Xudoy bergan язмыш бүләгем. Син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерлем. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерне. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым. güzelim matturım, Көмешем алтыным, Xudoy bergan язмыш бүләгем. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым. güzelim matturım, Көмешем алтыным, Xudoy bergan язмыш бүләгем. güzelim matturım, Көмешем алтыным, Xudoy bergan язмыш бүләгем. yollarında Uçrattım bitmin seni Buz attın saf yüreğimde
Мәңгі sönmez hislerine Yaratırmın ömürlükte Saklarmın süyüvemine Canımın yargısı deyip Bir kimge bilmem seni Yaratırmın ömürlükte Saklarmın süyüvemine Canımın yargısı deyip Bir kimge bilmem seni Üzülüp süyü Dağıtı durmuş miligisi Sen bit benim yüreğimde Mehabetin sürülüsü Yaratırmın ömürlükte Saklarmın süyüvemine Canımın yardısı deyip Bir günge bilmem seni Yaratırmın ömürlükte Saklarmın süyüvemine Canımın yardısı deyip Bir kimge bilmem seni Şeyli güzel şeşek bulup Allarıma düştün sen Bir kuruda aşık buldum Ömürlük yarımdır sen Yaratırmın ömürlükte Saklarmın süyüvemine Canımın yardısı deyip Bir kimge bilmem seni Yaratırmın ömürlükte Saklarmın süyüvemine Canımın yardısı deyip Bir kimge bilmem seni Yaratırmın ömürlükte Saklarmın süyüvemine Canımın yardısı deyip Bir kimge bilmem seni Canımın yardısı deyip Bir kimge bilmem seni Bir kimge bilmem seni Bir kimge bilmem seni Яшисе килә шул кадәр. Алда бик зур бурычлар. Тыныч булсын илем күге, матур булсын тормышлар. Яшисе килә шул кадәр. Гүзәл итеп дөньяны, һәр көн иртән шатлык белән, бәхет белән уянып. Яшисе килә шул кадәр. Кеше булып иң элек, күңелдәге бар уйларны игелек аша биреп. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Исегезгә төшерәм, безнең адрес: Апас, Яшьләр урамы, 1-нче йорт. Языгыз, шалтыратыгыз.